Депутатлар Таттех Медфарм предприятиесінде болды. Олар республика үшін уникаль болған холықны медицина препаратлары білән тәмин итүнең тұрышын қарады. Закон шығарушылар өзлері де тәқдимлер кіртті. Саклау чаралары һәм дару препаратлары. Таттех Медфарм республика өчен уникаль фармацевтика оешмасы Татарстан хастаханәләре һәм даруханәләре өчен чираттагы продуктларны әзерли. Мы сегодня сами убедились. Без предприятие мисалында барлык складларда дару препаратларының җитәрлек булуына, ел асагына кадәр халыкның дарулар белән тәэмин итеп булачагына үзебез инандык. Хәер, эш складларда гына түгел, мондагы схема Россиянең күп кенә төбәкләре өчен уникаль. Ул көнбатыш санкцияләренә нык каршы тора. Шуңа күрә депутатлар бу тәҗрибәне федерациянең башка субъектларына да таратырга тәкъдим итте. Отдельному лечебному учреждению очень сложно спрогнозировать. Айрым дәвалау учреждениесенә иртәгә нинди авыруны дәваларга, нинди дарулар кирәклеген чамалауы авыррак. Татарстанда эшләүче системаның өстенлеге нәрсәдә? Препаратлар бер урында җыелган. Аларны кирәк вакытта төрле урыннарга бүлеп таратуны оештырып була. Бу бик файдалы тәҗрибә. Тагын бер уңай тәҗрибә. Таттех Медфарм базасында җыештыру даруханәсен төзи башлаганнар. 10 лет назад отменили вообще любое производство в производственных аптеках. 10 ел элек мондый даруханәләрдә теләсә нинди җыештыру туктатылды. Дарулар айрым формалар җитмәү проблемасы килеп чыкты. Сәнәгатьтә проблема туды. Бу җыештыру табышлы түгел, бәяләр арзан, дарулар күп кулланылмады. Ветеринария препаратлары белән дә проблема бар иде. Дәүләт думасы депутатлары мондый җыештыруны кабат торгызу инициативасы белән чыкты. Закон проекты беренче укылышта тикшерелде. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.